Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Төшкерү, күз яшьләре һәм борын тыгылу. Үсемлекләр чәчәк ату чорында аллергиядан интегүчеләр коронавирустан вакцина ясата аламы? 300 мең сумга кадәр штраф яки 2 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Исерек килеш машина йөрткән өчен җинаять җәзасын катгыйландырдылар. 65-нче комплекста яшәүчеләр чаң суга. Шәһәрдәшләребез биредәге яшеллекне саклап кала алырлармы? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалода бу ширдән тагын 8 яңа очрак теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 11 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21814 очрагы теркәлде. Аларның 19042 терелгән, 101 узган тәүлектә. Төшкерү, күз яшьләре һәм борын тыгылу. Үсемлекләр чәчәк ату чорында аллергиядан интегүчеләргә җиңел түгел һәм моннан ничек котылырга дигән сорау белән бер рәттән тагын берсе барлыкка килә. Бу очракта коронавирустан вакцина ясатып буламы? Тулырак хәбәрчебез материалында. Я хочу сделать прививку от коронавируса, но у меня есть аллергия, поэтому есть вопросы. Хезмәттәшебез Елена Камалова да күп кенә аллергикларны борчый торган проблема белән очрашкан. Вакцина ясау теләге бар, әмма аллергия булган очракта аны ясатырга ярыймы, юкмы? У меня начинают слезиться глаза, чесаться, появляется насморк, кашель. И сейчас я пришла к тому, что я вроде бы хочу поставить вакцину от коронавируса, но не скажется ли это на моем здоровье, так как сейчас самый сезон, самый пик аллергии. Әгәр дә аллергия билгеләре сиздерми икән, вакцинаны ясатырга була һәм хәтта кирәк тә. Тик баштан һичшиксез тикшерүне узарга һәм организмны препаратка әзерләргә кирәк ди табиблар. Әмма аллергия кискенләшкән очракта прививканы берничә айга кичектергә кирәк. Вакцинация – это нагрузка на иммунную систему, и таким же образом может сказаться на аллергическом состоянии. Могут быть противопоказаниями, это уже как иммунолог скажу, заболевания, которые связаны со сниженным иммунитетом, с необычными реакциями иммунными. Моннан тыш аллергиядан арынырга була, ди белгечләр, моның өчен тикшеренү һәм дөрес дәвалану кирәк. Ә шуннан соң COVID-19га каршы вакцинаны сайларга гына кала. Хәзер шәһәрдә 2 вакцина тәкъдим ителә. Алар Эпивак Корона һәм Спутник Ви. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Дәүләт думасы исерек килеш машина йөрткән өчен җинаять җәзасын катгыйландырган тиешле закон 3нче укылыштан кабул ителде. Ул 2нче тапкыр исерек килеш руль артына утыручыларга кагылачак. Хәзерге закон буенча кабат хукук бузган өчен 300 мең сумга кадәр штраф яки 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Яңа закон буенча үзгәрешләр хакында тулырак Лилия Гатина материалында. Закон проекты барынан да элек штрафларны 500 мең сумга кадәр арттыра. Шул ук вакытта 2-3 елга иректән мәхрүм итә ала. Ә мәҗбүри эшләр башка билгеләнмәячәк, депутатлар белдергәнчә, чөнки бу исерек килешырга утыручыларны куркытмый. Сегодня, к сожалению, 10 человек на 100 тысяч населения погибает в авариях. Указом президента эта цифра должна снизиться в 2,5 раза до 4 человек на 100 тысяч населения. Этот закон, я думаю, направлен на то, чтобы отрезвить пьяных водителей и дать им повод хорошенько подумать о том, стоит ли нарушать закон или нет. Яңа закон руль артына исерек килеш уктыртучыларны тутата алырмы? Моны вакыт күрсәтер. Автомобиль йөртүчеләр үзләре мондай хукук бузу катгый рәвештә калырга тиеш, хәтта гомерлеккә машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итәргә кирәк дип саный. Увеличить, конечно, наказание, ужесточить, вернее. Ну, там, лишение прав, там, если второй раз, можно сразу же пожизненно лишать. Серьезно надо, потому что меня отца сбили насмерть, такой же пьяный водитель. Ну и штраф, ну и, мне кажется, посадить надо в любом случае. Тюрьма должна быть в любом случае, должен он там врачу посидеть. Ну, лет 15, может, нормально. Даже более, наверное. Смотря кого сбил. Лишение прав уже обязательно, да. Ну, пожестче надо что-нибудь, чтобы понимали как бы, чтобы больше не садились. Права лучше не давать, да, лучше. Потому что пьющие люди, они не контролируют себя. То есть они будут продолжать пить дальше. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Кайбер машина йөртүчеләргә исерек килеш машинага утырган өчен җинаять җаваплылыгыннан тыш 6 ел дәвамында билгеле вазифаларны биләүне дә тыярга мөмкиннәр. Лилия Гатина, Илнур Гайфуллин, яңалыклар.
Бетон тартмалармы яисә парк зонасымы 65-нче комплекста эшләүчеләр яшелекне саклап калырга телиләр. Алар әйтүе буенча шәһәрдә агачлар булай да аз, бу тирәдә яшәүче гаиләләргә исә җәяү йөреп ял итү урыны да юк. Шәһәрдәшләребез белән Рузалия Фәхретдинова очрашты. Күптән түгел генә 65-нче комплекста агачлар хайран иде дип искә төшерә алар. Әмма хәзер хәл үзгәрде. Берничә генә тирәк агачы калды. Наратларны әле саклап калып була, чөнки алар әзер парк диярлек. Берни дә утыртасы түгел, тик саклап калырга гына кирәк дип аңлата шәһәрдәшләр. Агачлар калуын теләр идем. Ни өчен? Балаларга әзрәк чыгып прогулкага чыгып йөрергә балалар белән инде мәсәлән. Шуңа инде в основном балалар белән йөрергә парк булсын дип теләр идем менә монда кичкенә генә мотор. Монда агачлар һәм ял итә торган урыннар кешеләр өчен булса, бик яхшы булыр иде. 64-65-нче комплексларның территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе Гөлнара Тюрина да микрорайонны яшьләндерергә һәм төзекләндерергә тели. Бу урынны без мөмкинлекләре чикләнгән балалар һәм кешеләр өчен урын дип менә күз алдында тотабыз. Монда инде аларга менә шөгыльләнер урын, ял итү урыны дип менә шуны күз алдында тотабыз. Агачларны саклау өчен Гомум Россия халык фронты активисты Артем Леонов та кушылды. Аның сүзләренә караганда, ул мәгълүматны Россия табигатькә күзәкчелек хезмәтенә һәм шәһәр башкарма комитетына юллаган. Хәзер җавап көтә. Мое личное вот уже здесь мнение, это зона рекреации. То есть человек может здесь не спортивная площадка, а именно зона отдыха. То есть какие-то лавочки, посидеть после работы, подышать хвойным воздухом с фитонцидами лечебным, отдохнуть, расслабиться. Но это мое видение. Может, местные жители захотят какие-то все-таки турники, еще что-то. Более активные виды отдыха. Но это нужно все обсуждать на общественных каких-то собраниях. Әлеге урында 200-дән артык нарат һәм 8 тирәк бар. Башлангыч мәгълүматларга караганда, бу урында күп фатирлы йорт төзергә планлаштырганнар. Шәһәрдәшләребез кечкенә паркны саклап калырга тели һәм шәһәр хакимияте алар фикеренә колак салыр дип өметләнә. Розалия Фәхретдинова, Илнур Гайнуллин, яңалыклар. Чаллыда шосседа велоспорт буенча Татарстан чемпионаты һәм беренчелеге кысаларында Илнур Закарин кубогына ярышлар оештырыла. Бәйге 12 һәм 13 июнь көннәрендә узачак дип хәбәр итә Татарстанның яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министрлыгы. 12 июньдә иртәнге 10 яртыдан көндезге 4 яртыга кадәр Металлург юлы буенча хәрәкәт шикләнәчәк. 13 июнь көнне шул ук вакытта Хәсән Туфан проспекты буенча машиналар хәрәкәте шикләнә. Исегезгә төшерәбез, узган елда пандемия сәбәпле әлеге ярышлар үткәрелмәде. Күңел радиосы Сабан туйга чакыра. 13 июнь көнне Тукай районының Кызыл Байрак авылында бәйрәм чаралары узачак. Күңел ачу программасы көндезге сәгать 10-да башлана. Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын кызыклы уеннар, милли көрәш һәм сюрпризлар көтә. Татар эстрадасының танылган артистлары да үз чыгышлары белән сөендерәчәк. Кичәнең кунаклары Әлфинә Әсхәмова, Линар Батталова, Марат Галимов һәм махсус кунак Филүс Каһиров. 13 июнь көндезге сәгать 10-да сезне Кызыл Байрак авылында көтеп калабыз. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгы, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бүгенгә шулар иде. Мин Арина Валиева сезнең белән сау булашам. Ялларыгыз күңелле үсен. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы. Свободное дыхание. Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма.